Зирәк солдат. Патша заманнарында солдатка алынган кеше бик озак хезмәт итә торган булган. Шул заманнарда бер кеше патшага 12 ел хезмәт иткән. Хезмәт елы тулып кайтырга приказ булгач та, бу китми йөри икән ди. Нигә китмисең? Дигәч, мин ди икән, патшага 12 ел буена хезмәт иттем. Илгә кайткач миннән 12 ел хезмәт иттең, патшаның үзен күрдеңме? Дип сорарлар. Ул вакытта мин нәрсә дип җавап бирермен? 12 ел буена хезмәтен иткәч, патшаның үзен күрми кайтмыйм. Патшаның янаралары бу хәлне патшаның үзенә җиткерәләр. Менә шулай, 12 ел хезмәт иткән бер солдатның кайтыр вакыты җитте, өенә җибәреп булмый, патшаны күрми китмим ди. Көннәрдән бер көнне патша бу солдатны үз янына чакыртып ала. Ну, солдат, ни өчен өеңә кайтмыйсың? Хезмәт итү вакытың бетте бит инде синең ди. Солдат әйтә, син кем буласың соң? Синең патшаң? Менә мин сине күрергә дип йөри идем дә шул. Мин сиңа 12 ел хезмәт иттем. Илгә кайтсам, син кемгә хезмәт иттең? Үзең хезмәт иткән кешене күрдеңме? Дип сорарлар. Ә мин синең йөзеңне дә күрми китә идем. Шуннан патша әйтә, ярар, менә мин сиңа бер сорау бирәм, әгәр дә син шуңа дөрес җавап бирсәң, ул вакытта мин сиңа җир бирергә язу, йорт салдырырга акча биреп, байытып кайтарып җибәрермен. Ярар, ди солдат, биреп кара сорауыңны. Шуннан патша үзенең янараларын кырга алып чыгып китә. Болар бер сахрага чыгалар. Патша бер җиргә туктый да янаралар алдында бу солдаттан сорый. Яхшы солдат, әйтеп кара әле, җирнең уртасы кай төштә? Солдат 4 якка 4 адым атлый да, кулындагы таягын җиргә кадап. Менә җирнең уртасы, нәкъ менә шушы җирдә булыр. Шулай дигәч, патша ышанырга да белми, ышанмаска да белми. Ышанмыйм дисә, солдат, ышанмасаң, үлчәтеп кара, дияргә мөмкин бит. Шуннан соң патша, ярый, бусы булды. Менә мин сиңа тагын бер сорау бирим әле. Минем кул астымда күпме гаскәр? Патшалыгымда күпме халык бар? Шуның хисабын беләсеңме? Шуңа җавап бирсәң, әйткән вәгъдәмне үтәрмен. Әгәр җавап бирә алмасаң, җәзага тартырмын. Солдат әйтә, юк, падишаһым, болай дөрес булмый инде ул. Син миңа бер сорау бирдең, мин аңа җавап бирдем. Икенче сорауны инде син түгел, мин сиңа бирергә тиеш. Шуннан соң патша бер сүз дә әйтә алмый. Солдат әйтә, синең башыңда ничә бөртек чәч бар? Шуның санын белеп әйтә алсаң, мин дә синең патшалыгыңда күпме халык барлыгын әйтеп бирермен. Патша бу сорауга берничек тә җавап бирә алмыйча аптырап кала. Аннары ул, минем кул астымда шул кадәр күп халык, күп солдат бар. Алар арасында миннән дә акыллырак, миннән дә аңлырак кешеләр бар икән. Мин дә патша булып торам икән. Дип бик зур кайгыга төшә ди. Шуннан патша теге солдатка тапкырлыгы өчен бик күп бүләк, җирен-суын, йорт салдырырга акча биреп, өенә кайтарып җибәргән.